Дуслар, сәлем! Привет, друзья! Еще раз я сделала очень полезный курс мини-диалоги по татарскому языку. Слушайте, повторяйте громко, и вы поймете, что это очень просто говорить по-татарски. Әйдәгез, киттек! Сиңа ничә яшь? Миңа 20 яшь. Сиңа ничә яшь? Миңа 20 яшь. Сиңа кино ошадымы? Әйе, ул кызык булды. Сиңа кино ошадымы? Әйе, ул кызык булды. Бу сумка кемнеке? Ул минеке. Бу сумка кемнеке? Ул минеке. Син ардыңмы? Әйе, мин йокларга ятам. Син ардыңмы? Әйе, мин йокларга ятам. Бүген урамда ничек? Нинди һава торышы? Урамда кызу, кояшлы. Миңа чыгарга мөмкинме? Әлбәттә. Миңа чыгарга мөмкинме? Әлбәттә. Син өйләнгәнме? Юк, ялгызым. Син өйләнгәнме? Юк, ялгызым. Син әзерме? Әйе, мин әзер. Син әзерме? Әйе, мин әзер. Тимур кайда? Ул өйдә. Тимур кайда? Ул өйдә. Синең туган көнең кайчан? Гыйнварда. Синең туган көнең кайчан? Гыйнварда. Дусларым, сезгә ничек икенче дәрес ошадымы? Сезнең нинди фикерләрегез бар? Мин сездән комментарийлар көтеп калам. Икенче очрашуларга кадәр хуш, сау булып торыгыз.